Январның соңгы көнендә Соты Шаулы мәдәният йортында Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы советы каршындагы яшьләр парламентының беренче утырышы узды. Аның эшчәнлеге турында Раиля Галявина материалында. Районыбызда яшьләр парламенты узган ел оешкан яңалыкларның чираттагысы. Ул хәзер үзебезнең үсеп килүче яңа буын белән турыдан-туры һәм тыгыз элемтәдә эшләүче бик тә мөһим орган. Аның җитәкчесе итеп Айнур Хәлиев сайланды. Ул шул ук вакытта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы каршындагы яшьләр парламенты әгъзасы да булып тора. Бүгенге тәүге утырышта 9 авыл җирлегеннән 13 әгъза катнашты. Алар каршына 4 мәсьәлә куелды. Булар яшьләр парламенты рәисе урынбасарларын, җаваплы сәркатипны сайлау, комиссияләр төзү һәм аларның рәисләрен, әгъзалар составын булдыру. Бүген шушы әлеге чарадан соң, әлеге утырыштан соң безнең шушы үзебезнең Саба районы яшьләр өчен без биючеләр өчен, ягъни мәктәп укучылары, авыл яшьләре өчен без бию буенча мастер-класс формасында оештырабыз чара. Һәм без барлык яшьләрне көтеп калабыз бүген. Һәм инде шушы сәгать ярым барачак әлеге безнең мастер-класс һәм шушы мастер-класс дәвамында безнең яшьләр җыелып, шул вакыт аралыгында бергә аралашып, күңелләшеп һәм инде үзләренең фикерләрен безгә җиткереп кайтып китәрләр дип уйлыйм. Беренче утырыш нәтиҗәләре буенча яшьләр белән эшләүче 5 комиссия төзелде. Алар мәгариф, мәдәният, авыл хуҗалыгы, техник үсеш, спорт һәм туризм комиссияләре. Аларның рәисләре дә бүген сайланды. Антон Никифоров Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә директор урынбасары булу белән бер рәттән хәзер район яшьләр парламентында мәгариф комиссиясе рәисе дә булып санала. Как руководитель комиссии по образованию молодежного парламента, я вижу деятельность своей комиссии в создании условий для реализации идей молодежи в образовании, также для привлечения сторонних организаций в создании именно развития молодежи Сабинского района. Һәр комиссия каршында хәзер әгъзалар составы да билгеле. Алар бүген үк үзләренә бурычлар куйдылар. Шуларны тормышка ашыру буенча район яшьләре белән бергәләп эшләячәкләр. Саба телевидениесе өчен Раиля Галявина, Разил Нигъмәтов.